Эфирда хабарлар программасы Исенов студияда Адилия Бірханова. Райондағы балалар лагерлары инспекторларының харшақ ихтибар үзегінде бүгінгі күнде зейді 3 шәһәр яны лагері эшли. Күңіллі ялларны янгын һәм бәхетсезлек шырақлары бузмасын үшін, олар балалар иминлігі қағидалары үтәлішіне текшерілі. Созвездие йылдызлық лагерінде узған профилактик шараларының бірсінде біздің түшірі түркімінде болып қайтты. Харкимге иштелерлек етіп тревога сигналы яңгыры лагерда эвакуация игълан ителә. Ой сайын инспекторлар Зейнең шәһәр яны лагерларында янгын куркынычсызлыгы буенча тикшерү уздыра. Ежегодно в каждой смене в детских оздоровительных лагерях в Заинском муниципальном районе Созвездие, Ялта-Зай, Факел проводится эвакуация, профилактическая беседа по пожарной безопасности с детьми, а также проводится противопожарный инструктаж с персоналом лагеря. Созвездие йылдызлык лагерінің бірінші сменасында 103 бала ял ите. Смена башында һәр кайсына янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре аңлатыла. Ял дәвамында да профилактик чаралар оештырыла ди лагерь җитәкчелеге. Это очень важно для детей и для отработки персонала, так как мы находимся в лесистой местности. По пожарной безопасности у нас, во-первых, был сначала допуск всех лагерей, проверка всех охранных пожарных сигнализаций. То есть мы проверку прошли и смогли уже работать. Учения проводятся у нас каждую смену. Нам МЧС всегда очень помогает и очень наглядно и красочно детям объясняет. Им очень это нравится. Гадәттән тыш хәлләр хезмәте вәкилләре балаларга янгын куркынычсызлыгы турында сөйләделәр. Ут чыккан очракта үзеңне дөрес тоту кагыйдәләрен исләренә төшерделәр. Янгын сөндерү җайланмасы белән эшләргә өйрәтү өлеше малайлар, кызлар өчен аеруча истә калырлык булды. Нажимаем. Лагерда ял итүчеләрнең барысы да инспекторның гамәлләрен кызыксынып карый, өйрәнүләр биредә даими үткәрелә. Шуңа күрә балалар да мондый очракларда нәрсә эшләргә кирәклеген белә. Правила пожарной безопасности нужно соблюдать для того, чтобы выжить при экстренной ситуации. Мне запомнилось, что сегодня подавали напор воды. Еще понравилось, когда давали из огнетушителя газ. Мне понравилось, как это работает, эта пожарная машина. Мне понравилось еще, когда мы залазили там, все было круто. Нам проводили инструктаж, как пользоваться огнетушителем, я понял. Теперь я знаю, как узнавать, в исправном ли он положении или в неисправном, или в таком положении то, что в нем что-то неисправно, но он может работать. Чара барышында кагыйдәләрне генә искә төшереп калмыйча, янгын сөндерү машинасы белән якыннан танышу мөмкинлеге дә булды. Адилия Бірханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Түге авылы җирлегенә караган Олы Батраста Михаил Архангел чиркәүнең 136 еллык тарихы бар. Хәзерге көндә ул ташландык хәлдә. Изге күңелле кешеләр ярдәме белән менә 3нче ел инде храмны яңарту эшләре бара. Сейчас идет ответственный момент сборки купола. Купол у нас овальный. Храм старостасы Юрий Рябов Аллах йортына куелачак куполның төзелеше турында сөйли. Олы Батрас авылында 136 еллык тарихы булган чиркәү яңартыла. Биредә әкренләп төзекләндерү эшләре бара. Кечкенә купол инде әзер, аны осталар махсус материалдан эшләгән, тышлыгы алтын белән йөгертелгән. Бер айдан барысы да әзер булгач, аларны храмга урнаштырачаклар. Верхняя луковка у нас готова и барабанчик. На этот барабанчик ставится луковка, на луковку ставится крест. И уже потом это все будет устанавливаться на саму сферу главного купола. Храм түбәсендә еллар дәвамында үлән кеше биеклегендәге агач куакларга кадәр үскән була. Яңартучылар Аллах йортының һәр детален саклап калырга тырыша. Сборка главного купола храма, то есть который здесь у нас будет находиться. Крест мы уже привезли с Челябинска, там в Челябинске заказывали тоже из нитрититана, там гарантия 50 лет, то есть как бы он будет в золоте. Мы изготовили уже маленький куполок, то есть верхнюю луковицу, и барабан. То есть у нас практически все готово. Олы Батраста бүгенге көндә 12 йортта 40лап кеше яши. Авылга керә торган урында быел башыру кашы куйганнар. Ул авылга керүчеләргә, авылдан юлга чыгучыларга Ходайның бер фатихасы дип исәпләнә. Ширкәү торгызылып, Олы Батраслыларны үзенә җыяр дип өметләнәбез. Аның элекке ямен кайтару өчен шактый күп тырышырга кирәк әле. Бинаның эчке ягында башкарыласы эшләр дә күп. Шуңа күрә Юрий Рябов изге күңелле иганәчеләрнең ярдәмен көтә. Адилия Бірханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.
Кеше тормышындагы һәр көн гади генә түгел, сөенечле шул ук вакытта истәлекле үтә. Узып баручы атна зәйлеләр күңелендә нинди мизгелләр белән уелып калган. Моны белешү өчен без шәһәрдәшләребезнең үзләре белән аралаштык. Бу атна шундый эссе, шундый рәхәт, шундый матур. Мин җәйләрне бик яратам, эссе көннәрне. Гаиләгездә? Гаиләбездә 2 кызыбыз бар. Иптәшем бар. Бунугым 9 классны бетерде, менә экзаменнар бирде бик әйбәткә. Безнекеләр яхшы эшләсеннәр. Сугышта безнекеләр җиңсеннәр. Әзрәк халык әзрәк кырылсын, барысы да ярдәм булсын. Бардык шөкер проблемаларга бәйрәмгә кешеләр белән сөйләшсәк. Санаторийда булдым, менә кичә генә кайттым санаторийдан. Шулда рәхәтләнеп җал иттем. Балалар 75 яшькә подарили путевку. Зейнең тагын бер хөрмәтле кешесенә 101 яшь тулды. Ул район үзәк дәваханәсендә 43 ел акушер булып хезмәт куйган Мария Романовна Новокупова. Мария Новокупова гомеренең 43 елын район үзәк дәваханәсенең акушерлык бүлегендә хезмәт итүгә багышлый. Шул дәвердә 3600 баланың якты дөньяга килүенә ярдәм итә. 15 июньдә хөрмәтле Мария Романовнага 101 яшь тулды. Гомер бәйрәме белән котларга үзәк дәвахана коллективы Бердәм Россия партиясенең җирле бүлеге вәкилләре килде. Әбекәй яшенә карамастан кунакларга рәхмәт йөзеннән үзе язган шигырен бүләк итте. Россия, ну вы меня поправьте. Сильная держава, она такой была и старину. Пожарский, Минин и Сусанин шли насмерть защищать страну свою. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Район буенча ел башыннан ничә сабый дөньяга килгән, үз ярын табып ничә пар гаилә корган. Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада. 2024 елның 5 айында районда 80 бала туган, шуның 46-сы малай, 34-ы кыз бала. Аларның 16-сы гаиләдә беренче бала, 36-сы икенче, 22-се өченче бала булып дөньяга килгән. 4 һаманнан да күбрәк балалар 6 гаиләдә туган. Гаилә коручы парлар аерылышучыларга караганда кимрәк. 70 пар язылышкан булса, 89 пар аерылышу турында таныклык алган. Демографик хәл белән мактанып булмый, әлегә районда балалар туу үлем очракларыннан артык түгел. Бу саннарга килгәндә 5 айда 262 кеше бакыйлыкка күчкән. Зей янгын сөндерү бүлеге 1 июньнән 18-не кадәр 15 чакыру алган. Шуларның 9-ы ялган чакыру, 2-се кыры үлән яну, 1 хуҗасыз корылмада ут чыга. 3-се янгын чыгу белән бәйле. 1 июнь көнне 12 сәгать 8 минутта 88-нче янгын сөндерү хезмәтенә Зейнең Калинин урамында сары яну турында хәбәр килә. Анда печәнлек яна. Тикшерүләр күрсәткәнчә, пыяла тәрәзәдән кергән кояш нуры печән янып китүгә сәбәпче була. 12 июнь көнне 13 сәгать 16 минутта шәһәрнең Нежная урамындагы гаражда ут чыга. Янгын электр шелтәрендә кыска ялганыштан килеп чыккан. 14 июньдә көндезге сәгать 2-дә Зейнең Казан урамындагы күп катлы йорттагы фатирда янгын чыгу турында хәбәр алына. 20 квадрат метрлы бүлмә яна. Тән җәрәхәте алучылар, үлүчеләр юк. Ут саксыз тәмәке тартудан чыккан дип билгеләнә. Зей фуклары һәм Новый Зай район газеталарына 2нче ярты еллык өчен язылу дәвам итә. 30 июньгә кадәр язылып калырга мөмкин. Ашыгыгыз. Шуның белән бүгенгә хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән саубуллашам. Күңелле яллар сезгә.